Икән, дуслар. Хәерле кич барчагызга да. Бүгенге тапшыруны бәлки Данил автор кыздыра дип әйтергә булыр иде татарча, әмма без алай дип әйтмибез. Үзәк каналларда бу темаларга багышланган тапшырулар шактый. Без исә уйладык та, безнең татарда да интернетта бик күп шау-шулы видеолар бар икән. Һәм шуларны без бергә эзләргә булдык. Күпләрен сезнең күргәнегез бардыр, әмма аларның хуҗалары белән сез таныш түгелсездер. Бәлки кайберләрен бүген күрә алырсыз. Эфирда Яшьләр онлайн. Куркыныч вакытта яшибез, Данил. Әз генә дөрес эшләмәсәң, я булмаса теге күңелең җырлап җибәрсәң, берәр кеше төшереп ала да интернетка куя, аннар бөтен кешесенә көлеп йөри. Гадәттә әле телевизион каналлар интернеттагы видеоларны бик өнәп бетермиләр, күрмәмешкә салышалар. Әгәрчә интернетта да видеолар бик күп меңнәрчә, хәтта миллионга хәтле җитәргә мөмкин аның караулары, һәм бу бик зур аудитория. Һәр кешенең кызыклы хәлгә калганы бар, һәм кемдер аннан гомер буе оялып йөри, кемдер аннан киресенчә пиар ясый, акча эшли. Бүгенге тамашачыларыбыз арасында ниндиләр икән? Әйдәле танышыбыз. Әйдәгез. Нуралиев, клиплар ясаучы егет. Клипмейкер. Альбина Асылгараева, журналист, телевизион тапшырулары алып баручы. Резида Низамова һәм Миләүшә Сөләйманова инкыйраз төркеме кызлары. Илдар Усманов эсер кино авторы. Шәкерт, диджей Шәкерт. Бүген бездә кунакта журналист. Это круто. Мирхат Гайсин җырчы. Алмаз Самигуллин, продюсер. Бу егетне инде бүген мөгаен Ислам Тимаев дип әйтергә буладыр. Шулай бит, әмма ул Яруллин. Ислам Яруллин, дуслар. Балтачты егете. Икенче бер Ислам, инде әз генә зуррак теге Исламнан. Әз генә Ислам Валиев. Исәнмесез. Шикарный Фәрхат дигән була инде. Шикарный Фәрхат һәм Шикарныйның икенче бер сыңары дип әйтергә буладыр. Туран. Просто Шикарный Туран. Гатауллин. Егетләр, иң беренче сорауны сезгә бирергә кирәктер, чөнки беренче чиратта шушы Фәрхат төркеме шушы видеоларны беренчеләрдән булып чыгара башлады һәм чыннан да күп кешеләр арасында популярлык яулады. Һәм әйтергә кирәк, ни өчен Фәрхат һәм Фәрхат таркалды да, кая Байбулат һәм ничек оештырды Шикарный төркеме. Кая куйдыгыз сез аны, Туран? Туран түгел, мен Байбулат. Байбулат Тураннан Туран. Байбулат хәзер Мәскәүдә укый, Мәскәү режиссер мәктәбендә. Кино мәктәбендә режиссер буларга исәпли һәм анда укый 2нче ел. Шуңа күрә безнең проект таркалды һәм аның урынына башка проект безнең YouTube каналында хәзер ул да булса Шикарный төркеме, ул инде видео обзорлар түгел, ул музыкаль группа, музыкаль төркем, юморлы музыкаль төркем. Аңлашылды. Инде Фәрхат төркеменә килгәндә менә оешу тарихы. Тарихы без нинди елда 2011 елда без Байбулат белән бергә студиясына әзерләнгән идек. Казан федераль университетының һәм инде Max plus 100-500 дигән тапшыру интернетта бик популяр иде ул чакта һәм без әйдәле менә без татарча эшләп карыйк шундый проектны, бары тик үзебез өчен, дуслар өчен без төшердек. Дусларга җибәрдек, ничектер менә икенче көнгә анда инде 2000-3000 просмотр, 3 көн узды анда 10000 просмотр. Анда алар хәзерге моментта анда 270 000 карау җыелды. Сез моннан нидә булса файда алдыгызмы? Менә шушы үз-үзеңне канәгатьләндерүдән башка. Татар телен камилләштердем мин мәсәлән. Мин инде команда акча ягына таба барам. Акча эшләп буламы менә шушы видеолар элеп? Әлбәттә була, бу бик зур индустрия. Америкада, Европада, хәзер мин әйтермен сез. Америкада, Европада бу бик популяр әйбер кешеләр видеоблоглар төшереп, клиплар төшереп, үзләренең бу бит инде бу бизнес кебек, бу махсус телевидение. Һәр бер кеше өйдә бары тик камера белән, хәтта айфоны белән үз телевидениесен хуҗасы булырга мөмкин. Һәм әлбәттә YouTube сайтының бар андый мөмкинчелек. Сез партнерское соглашение дигән әйбер, аны әгәр дә ясасагыз, анда
рекламчыга. Әгәр дә инде YouTube-ны караучылар бик күптер Сез монда. ясадыңызмы соң? Без әлбәттә ясадык. Анда, минемчә күп акча эшләр өчен. Анда һәр атна сайын, һәр ай сайын 1 миллионлап карау видеолар кирәк. Ислам, белүемчә, татар контенты белән акча эшләп булмый. Алар үткәрмиләр татар видеоларын дип беләм. Әллә хәзер нәрсәдер үзгәрдеме? Үткәрәләр, безнекен үткәрәләр. Яки алар сезне русча дип кабул иттеләр микән? Белмим, бәлкем русча, бәлкем монгольча. Менә бу шикәрне төркемен оештырып җибәрдегез һәм сезнең үзенчәлек яхшында нинди дә булса вакыйгага нигезләнәсез дә клип чыгарасыз. Мәсәлән, булды сезнең клибыгыз Тукай туган көненә, шулай бит туган тел бәйрәменә, шулай ук булды президентыбыз туган көненә әзерләнгән бер клип. Әйдәгез әле шуны карабыз. Настоящий президент свеж. Рустам, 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 Туанканга әзерләндек бәлеш. Рустам, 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 Предоставлен себе только сам. Рустам, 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 Горурлана сезнең белән Татарстан. Рустам, Рустам, Рустам. Его туфли блестят, и одет он со вкусом. Свою работу выполняет он всегда на 5 с плюсом. Его фото в инстаграме всем придутся по вкусу. Руководит он республикой в правильном курсе. Рөстәм абый, безнең президент. Татарстанда аны хөрмәт итә һәрбер студент. Бөтен дөнья татарлары аңа респект җибәрә. Сәламәтлек сезгә телибез туган көнегездә. Инде егетләр, иң мөһим сорау күп кешеләрне борчыйдыр. Моны күбесе карады интернет челтәрләрендә, әлбәттә. Президент күрдеме соң? Берәр нинди җавап булдымы президент тарафыннан? Президент күрде. Син сөйлә. Квартира бирмәдем. Президент күрде. Квартир юк әле. Бәлки исламга биргәндер, миңа сөйләми ул гына. Ул күрде дә әйтте, культ личности, конечно, но мне нравится диде. Вот без шуңа бик шат. Шулай русча пресс-конференция иде 8 мартка багышланган хатын-кыз журналистлар белән пресс-конференция. Анда соңгы сорау иде, менә ул клипны карадыгызмы? Ул әйтте, культ личности, но мне нравится. Дуслар, әлбәттә инде шул сорауны бирәсе килә. Безнең татарлар андый видеоларын барса кабул итә, бөтенесе дә карый, Фәрхәтләрдән башлап шикарныларга кадәр карыйлар, үзләренә, дусларына күрсәтәләр, әмма башкаларга үзегезгә әйтергә килер. Яхшы түгелде, сүгенә торган сүзләр, фәрхәткә керә, ай-яй дип әйтә торганнар. Гомумән тәнкыйть еш ишетергә туры киләме соң? Без сүгенмибез шунда. Юкса түгелме гомумән әле фәрхәтләрдән дә алып әйтәм. Еш ул тәнкыйть комментарийлар да бар, но минемчә ансыз булмый. Ансыз булмый, кемгәдер ошый, кемгәдер ошамый. Караулар үзе турында үзе сөйли, шулай бит. Әйдәгез әле продюсер егетебез Алмаздан сорыйк. Алмаз, нәҗә шундый видеолар аша популяр булып китергә мөмкинме бүгенге көндә? Алар үзләренең тәҗрибәсе белән күрсәтәләр, шуннан да без беләбез, мәсәлән, шикәрний проектын Татарстанда күп кеше белә дип булам, Фәрхәтне күп кеше белә дип булам. Ләкин монда икенче яктан менә дөрес сорадыгыз, шу акча гыннан бу, чөнки андый видеоларны ясау бик күп көч сарыф итә, бик күп энергия, бик күп вакыт, аны төшерергә, аны монтаж ясарга. Караганда бик җиңел генә күренә. Караганда бик җиңел сыман. Мәсәлән, мин үзем дә видеоблог алып барам, һәм аны ничек икәнен күз алдыма китерә алам. Минем видеоблогны шул хәле күп кеше карамый, конечно, аларны сыман. Минем теге иң максимум, максимум 10 мең кеше карый инде аны. Ләкин мин еш чыгарасым килә, ләкин вакыт җитми. Һәм сөйләп киттек монетизация турында. Аны менә ничек итеп шуннан партнерский акча эшләү була инде Татарстанда. Акча турында. Менә хәзер без соңгы арада тоже шуны белән кызыксына башладык. Чтобы монетизация булыр өчен безнең соңгы информация, белем, насколько она правдива, дип әйтим русча. США гражданнары могут монетизировать үзенең. Не обязательно. Не обязательно. Вот анда кемнәрдер яхшырак белә, ләкин безне эш көнлек Кайчандыр алай иде бар. Хәзер инде күптәннән. Менә Илдар, менә син юк дидең. Юк. Син акча эшлисең инде димәк аны белән. Юк. Каян беләсең? Монетизация үттем, мине кабул иттеләр. Миңа тиеннәр төшә башлады, но зарплата рәвешендә күреп булмый акча. Күп вакыт үтә видео эшләргә, күп энергия китә, әлбәттә. Тәнкыйтьләүчеләр бик каты, андый яратмаучылар, шатмаучылар бик күп. Һәм инде шул хәтле күп энергия биреп эшләгән видеоны
караучылар әз булгач, анда тәнкыйтьләүчеләр күп булгач, ничектер барыбер менә Сүнәсең, име? сүнәсең юл. Ә менә синең исәр киноң сүндеме әле яшиме әле ул? Мин аны үз теләгем белән сүндермәм. Бары тик хәзер гаиләле кеше, акча эшләргә кирәк. Хатын эшкә йөреп, мин видео өйдә төшереп ятсам, дөрес аңлабыз мине. Шуңа әлбәттә эшкә керергә туры килде, ләкин планда барыбер дәвам итү, идеялар бар. Әлегә буш вакытта без бөтенләй клиплар ниләр төшереп йөрибез, туйлар төшереп йөрибез. Бары шул акчага килеп төртелә инде. Карау җыйган синең исәр кино чыгарылышы кайсы? Иң беренче чыгарылышы. Нурания патронда инде, уймы? Әйе. Менә ТНВ каналы дуслар Илдарны шушы проектны булдырырга һәм күп караулар җыярга этәргән иде. Без әле бераз гына аны карабыз. Рәхмәт. Газиздин, син кая? Бу нинди бала тагы? Күрәсең, баланы яшь чагын күрсәтергә теләгәннәр. Ләкин минемчә моны бу ике малайның яшь арасы әллә ни аеры алмый. Соң нигә ул вакытта караучының башын тагын да ныграк катырырга кирәк? Бергәләп шәй эчеп утырган вакытта Кем кабат кулына алыр икән? Мин аны көтмим дә. Ә менә улы Олан? Юк, син нәмә секунд сайын малай алыштырасың. Бәлки сез бу балаларга акча түләмисездер, һәм алар сездән качадыр. Шундый видеолар тапшыру булды бүген безнең җәмәгать. Без бераз гына сөйләшәбез, бераз гына видео карыйбыз. Нур, менә син еш кына түгел, син ул төп эшең хәзер шулай бит клиплар төшерәсең. Тырышасың, матур итәргә, ә монда ниндидер менә вак-төяк бер кызыклы гына видео килә дә, бөтен карауларны үзенә ала. Сиңа күңелсез түгелме моны күреп торырга? Данил, беләсеңме, бераз төзәтмә кертергә кирәк. Мин соңгы елларда татар клиплары белән шөгыльләнмим. Мавыкмыйм. Ни өчен дигәндә, чөнки менә егетләр алда әйтеп киттеләр, һәрбер клипны экранга җиткергәнче кай вакыт ярты ел вакыт, кай вакыт 1 ел вакыт уза. Әйтик, җырчыны әзерли башлап, сценарий язып, төшереп, монтажлап, постпродакшн ясап, экранга җиткергән. Кай вакыт 2 елда булырга мөмкин. Минем иң зур момент ул 1 ел. Бер клипны без 1 ел эшләдек. Ахыр чиктә, әйтик, аның финанс гонорары да бик түбән була. Син көткәнчә түгел. Һәм әлбәттә бу 1 ел яисә анда берничә ай дәвамында бик күп катлаулы, ыгы-зыгылы моментларны узарга туры килә. Инде клипны экранга җибәргәндә булды битте. Башка мен монда белән күрәлмәс дәрәҗәдә. Инде икенче яктан карыйсың, менә бу кыска форматлы роликлар бик җиңел генә эшләнгән, ләкин аларның анда 100 меңләп һәм тормышчан. Барыбыз да монда җыелган кешеләр, алар махсус рәвештә видео эшләүчеләр. Кай вакыт шулай килеп чыга, көтмәгәндә генә килеп чыга бер видео. Мәсәлән, бер алып баручы бер телеканалның шулай ук көлкегә калган дип әйтергә булмыйдыр инде, менә карагыз әле үзегез. Туру первенства России по футболу. КамАЗу удалось спасти игру за 7 минут до окончания основного времени матча. Тапшыру тамам, әмма Монда инде сюжет китергә тиеш, әлбәттә, гадәттә. Че это? Где сюжет? Әлбәттә, алып баручы уйлый, монда сюжет китә. И что теперь? Может, вы скажете, что я попрощался и все? менә кадр артында шундый хәлләр кала инде гадәттә җәмәгать. Менә шулай дип китеп барырга тиеш ул. Она Фридушка уж готова, да? Фридушка әзерләнә. Она не здесь, кстати? Юк. Әлбәттә, иҗади кешеләр, алар барысы да 100% иҗади. Иҗади кешеләр бер кайчан да вакытларын бушка сарыф итмиләр һәм ким дигәндә үзләренең кайфларын үзләре күтәрәләр. Һәм беренче чиратта сорау туа шушы видеодан соң. Нәрсә буласың шушы алып баручыга, шушы хәлдән соң дип. Ул аннан соң Фридушка белән берәр джаз концертка барырлар. Инде әле шушы Кәмит хәлнең эфирга лягуы расланганмы, или бу кадр артындагы гына Без аны хәзер үзеннән сораячакбыз. Чөнки без аны студиябызга чакырдык. Альбина Сулгареева. Ул биредә. Альбина, эшеңне югалтдыңмы шушы видеодан соң? Юк, эшемне югалтмадым. Фәридәгә сәлам әйтәсем килә. Күптән күрешкән юк иде. Ул инде әзер итәргә. Мин инде хәзер Казанда.
Юк, эшемне югалтмадым. Бу видео чыкканда инде мин Шалот телеканалында эшләмидем. Инде Казан телерадиокомпаниясендә бу безгә бер информацион повод булды. Сюжет төшердек. Менә монда шик белдерделәр. Бу моңаен постановка дип атыйлар инде андый вакытта, әйме? Бу иң популяр сорау. Менә бу ролик буенча һәм минем сезгә әйтәсем килә, һәм бүтән кешегә әйтәсем килә, бу туры эфир түгел иде. Менә шулай. Бу махсус эшләнмәгән. Бу эш вакыты. Бу эш вакыты яңалыклар программасын яздырабыз. Шундый менә мондый хәлләр ул телевизион кухняда була инде, аны сез беләсез инде, аны кеше беләдер инде, әйе. Шуңа күрә аны YouTube'ка эләгер, интернетка эләгер дип беркем дә уйламаган. Кем аны интернетка элгәнен мин һаман белмим. Алар Шаллы телерадиокомпаниясендә рәхмәт әйтергәме ул кешене. Җибәр алабыз без барыбыз. Рәхмәт әйтергәме ул кешегә сүгергәме аны мин һаман да белмим әле. Аның өчен бит әле сине үзеңне белүемчә әле Мәскәүгә кадәр чакырганнар. Менә андагы хәлләр турында сөйләсәң, ничек килеп беләктең син анда Малахов абзыйга? Малахов абзыйга менә шундыйрак бер автор жод дигән передача булды, шалтыратылар Мәскәүдән. Менә шундый программа төшерәбез 1 апрельгә. Килегез дип чакырдылар. Поезд хотите, хотите самолет, хотите ракету, только приезжайте, что, Мәскәүгә. Онда миңа мин анда мактаныр өчен бармадым, теге пиар, менә сез әйттегез бит, миңа анда бик кызыгый аларның телевизион кухнялары, менә Первый канал. Кызык бит инде. Андрей Малахов ничек эшли, ничек студия, ничек оператор. Мин анда Игорь Кириллов белән таныштым, Пельш, Малышева, сам Андрей Малахов, аннары Светлана Зейналова белән сөйләштек, аралаштык, фотога төштек, репортажлар ничек төшерергә мин аннан сораулар да алдым әле. Шуңа күрә бу менә шундый бер кызыклы, истәлекле бер вакыйга булды. Бу журналистлар кызыксыну булган инде синең беренче чиратта. Шулай бит һәм ниһаять бәлки әйтергәдер, бу туры эфир түгел иде җәмәгать йөришендә бәлки шулай бит. Инде дуслар, махсус төшерелгән видеолар бар, бар бит махсус төшерелмәгән, әмма ул шул дәрәҗәдә самими, шундый матур видео, бәлки кайбер җырчыларның үзләрен дә шаккаттырадыр мондый видео. Әмма бу очракта ул кичкенә генә бу егетне хәтта йолдыз дәрәҗәсенә күтәргәндер. Әйдәгез әле шуны карабыз. Менә видеоны карап уздык. Фирдус Темаевны инде әлбәттә барыбыз да белә. Һәм Фирдус Темаевның үзенчәлекле ниндидер сәер биюе бар үзенеке, шулай бит. Һәм бик күп балалар аңа пародия ясый. Һәм менә ислам да бүген шундыйлардан, шулай бит ислам. Син Фирдус абыйның биюен яратасың ахыр, шулай бит. Нәрсә сөйләсәң аның ислам? Бәлки безгә дә күрсәтерсең, ничегрәк бия әле ул безнең Фирдус абый? Әйдә монда чыгып күрсәтмисеңме? Хәзер без аңа музыка куйык. Менә безнең тагын бер видео бар, дуслар. Ислам кебек малайлар шул кадәре күп чыннан да. Аларны менә интернет челтәрләрендә менә карасагыз, сабан туйларда бииләр, күрәсезме? Бу ничектер менә куллар белән булган шулай бит. Ислам күрсәтәсеңме, ничек биисең? Бу егетнең исеме шулай ук Ислам, дуслар. Менә без яңа күргән егет. Бу безнең исламның конкуренты. Фирдус Темаев хәтта көлүдән тыела алмый. Ислам сине Фирдус абыйың күреп алды һәм концертларында катнашырга чакырды, шулай бит? Кайларда концертлар бирдегез? Мәскәүдә, шундый нигенә әйтәм. Мәскәүдә? Күрше авылга чыгып кергән шикелле әйтте, булмы? Балтачтан еракта. Мәскәүдә һәм Казанда. Казанда Балтачта. Төрле районнарда, әйме? Репетицияны ясадыгызмы соң Фирдус абый белән? Теге бер төрлерәк чыгырга кирәк бит инде. Озак өйрәндегезме соң? Ислам, юкмы? Ул сиңа катышып кына, ул сиңа карап бигәндер инде аннан соң, шулай бит? Юкмы? Әле белүемчә сезнең бер киемнәрдән бер төрле шалбарлар киеп, сез чыгыш ясыз, шулай бит? Улга таба үскәч кем буласың килә инде синең? Җырчы, биюче буласың килмәйме соң? Белмим.
Вакыт күрсәтер әлеме? Дуслар, ислам әзгенә безнең тапшыруда югалып калды. Нишин дигәндә җитди абый апалар утыралар монда. Безнең тапшырыбызда Фирдус Сәмаев берсендә катнашкан иде һәм ислам турында нәкъ ул сөйләде безгә. Исламны күреп шул хәтле аның биюенә сокландым, хәтта үземнең төркемемә алырга булдым дигән иде. Шуңа күрә әйдәгез әле исламга шуның өчен кул чабыйк бер. Афәрин. Без тапшырыбызны дәвам иттерәбез һәм чираттагы кызыклы видеога тукталыйк. Главная наша задача защитить наши леса, держать оборону твердо от начала и до конца, держать оборону твердо от начала и до конца. Дуслар, шушы шын күңелдән өздереп җырлаучы егетне без эзләп таптык. Шулай бит, Венера? Аның исеме Рәмис, фамилиясе аның Сәлимов, һәм ул биредә кунакта. Каршы алабыз. Рәхмәт, Рәмис. Рәмис, әлбәттә, беренче сорау сиңа шул. Туйдырып бетермәделәрме соң әле шушы видео белән? Лесхозда эшләгәндә, тик җырлап кергән идем инде. Техникумны бетергәч. Бу ниндидер бәйрәм, шулай бит? Бу питомникта. Кичә ясаган идем даже. Утырып алган идем. Кайчан син менә шушы видеоның таралганын аңладың? Менә кара әле, бу интернетка киткән. Минем дуслар гына карамый, бөтен дөнья карый икән моны дип. Башта җырын яздык та инде. Анда бер көн эчендә генә булып чыкты. Минем бер туган абыем сүзләрен язды. Кийсен инде машинада дидер аранжировка ятадыр янда. Шуңа көйләдем дә мен урманда булганда. Башта әйтмәдеңме соң, Рәмистеге? Мин бит инде русча бик яхшы җырламыйм дип әйтеп карадыңмы соң? Сораучы булмадымы? Юк, анда бит приказ белән. Приказ белән. Бу видео шунсы белән алдырды. Беренчедән әлбәттә акцент нишләтәсең инде, без татар егетләре, кызлары акцент бар инде барыбызның да, шулай бит. Икенчедән менә бу җыры да шул хәтле татар милизмнары белән килеп чыккан. Әйтерсең, менә татар халык җырын башкаларга Рәмис, шулай бит. Еш кына танылармы соң сине? Сорыйлармы? Шушы гомумән шушы видео буенча еш чакыралармы, сорыйлармы? Чөнки дуслар, дөресен әйтергә кирәк, без шушы видеоны күрүгә иң беренче чиратта безнең министерствога шалтыраттык. Без әйтәбез, шушында егет бар икән, сезнең шушындай бәйрәм булган икән, ул сезнең гимнны, лесхоз гимнын җырлаган, шул егетне табыйк әле дигән беренче сүзгә безгә әйттеләр. Ул егетне ди, тимәгез инде ул егеткә зинһар өчен диделәр безгә. Шуңа күрә әлбәттә шу сорауны бирәсе килә. Ничек туйдырып бетермәделәрме шу сораулар белән шу видео буенча? Алай бәк әйтүчеләр юк, шул авылда бер кеше әйткән иде, аннан районда инде. Син кайсы районнан? Мамашы районнан. Гадәттә менә кешеләрне тәрҗемә итә башлагач, аларга пародия ясый башлагач, аларны инде классик дип атарга була. Безнең Рәмисебез инде классик, чөнки аны инде пародия или башлайдылар. Әйдәгез әле менә шушы пародияны да карабыз бергәләп. Наша күренә, әмма егетләргә күңелле. Держать оборону твердо. Бу хит, егетләр, хит. Сез көлеп утырасыз әле, ул көне буе сезнең башыгызда шушы җыр калачак, дуслар. Оборону твердо. От начала и до конца. Менә шундыйрак пародия, егетләр. Иң мөһиме, аның хәтта ударенияләрдә, хәтта бөтен басымнары белән бер төрле итеп җырлар. Күрәсезме, икенче куплетларында ятлаганнар. Әфәрин, шуннан да менә ул кайчан йолдызлы сәгать. Рәмискә минем зур рәхмәт әйтәсем килә, чөнки ул бу видеодан үзенең шушы тәнкыйтьләрдән оялмыйча безнең тапшыруга килгән. Бу нәрсәне аңлата? Кешенең сама ирония, үз ирониясе бар дигән сүз. Рәхмәт сиңа, Рәмис. Сама ирония дигәннән әлбәттә сүзне тагын бер егеткә бирәсе килә. Чын күңелдән сөйләгән, шушындый безнең күпләр интервью бирә, я булмаса кемгәдер сөйләгән вакытта, я җырлаган вакытта, чын күңелдән сөйләгәндә ләнди сүзләр китәме? Уйламыйсың да шушы видео кайчандыр бик популярлашыр һәм нәрсә турында сөйләүенә карамастан, менә ул манерасы кызыксындырып, кешеләр аны карый башлар дип. Инде диджей Шәкерт это круто дигәндә, бөтен кеше ул видеоны күз алдына китерәдер, дуслар. Карамаган кеше юктыр. Әгәр дә әлегә кадәр күрмәгән булгансыз икән, рәхим итеп карагыз. Если бы не было изюминки, не было бы народа. Конечно, слежу за собой.
спортзал, каждые 2-3 раза в неделю солярий, ухаживание, одежда, все есть. Как бы любим покрасивее показать себя. Девушки и парни тоже смотрят на диджея, на нас. О, вот Шакырт сегодня так оделся, у него хорошее настроение. Я для них звезда, а они любят позвездиться со мной. Это круто! Bu endi Рүстәм әйтергә буламы, бу синең йолдызлы сәгатең булды дип. Шунда авылдан килеп, татарча дискотекалар ясап, нинди хисләнеп, шушы дөньяга кирип киткән вакыт иде. Шул вакытта шушы каналның кешеләре мине тотып алдылар. Һәм инде шуннан да ихластан, бер нинди уйларсыз, карагач нәрсә әйтерләр икән, нәрсә булыр икән, мин анда әле беркемне дә бик аз кешене белә идем, җырчыларны да, оештыручыларны да. Әмма шунда ихлас инде әңгәмә килеп чыкты. Видео таралды. Ул күпмедер вакыттан соң әле баштан телевидение күрсәттеләр. Аннан соң интернетка китте. Интернетта инде менә анда ул хәтта ки Украинага барып җиттеме соң инде ул Мәскәү, Петербургларга әйләнде инде. Анда шуннан мине дискотекага чакырдылар, Петербургка, Мәскәүгә шул видеодан соң. Әле тагын чакырырга теләгәннәр иде. Аннан соң инде мин үзем менә әйтеп киттеләр, өйләнгәч диджейлыкны кырыга куеп, җиддиләндек, ләкин нәрсә әйтәсем килә, ихласлык сакларга кирәк, менә җегетләргә афәрин, өйләнгәнче ихласлыгыгызны өйләнгәннән соң да ихласлыкны саклап, менә кызыклы видеолар эшләргә була, чыннан да. Рөстәм, әбит, син әйттең, менә дискотекаларга чакыра башладылар дидең, бәлки дуслар күбесе аңлап та бетермиләрдер, ни өчен? Чөнки шушы Рөстәмнең аерым шушы сүзләрен, анда чөнки бик төгәл шундый фразалар яңгырыймы, аерым җөмләләрен алып, аны Гафу ит, бу ролик чыкканнан соң Рөстәмгә бик кызыклы кушамат тагылды, диджей Сикстазм дип. Без гадәттә таныш бирешләрне беләм, Рөстәм белән күрешкәндә ул вакытта это круто дип күрешәләр иде. Диджей Шакырт, это круто, имя. Һәм шушы видеога аны Марат Мухин эшләдеме? Кем эшләде аның музыкасын? Видеодан соң инде ремикс эшләнде. Күз алдыгызга китәсезме, дуслар? Шушы ниндидер бер синхроннан, шушы ниндидер бер әңгәмәдән өзеп, анда шуны синең бит һәрбер җөмләң өзеп алырлык. Фәрхәтләрдә аны эшләгәннәр иде, беренчеме, икенче чыгышларында. Бар иде, Байбулат. Сез алайса авторлык хукуклары түләргә тиеш. Җәмәгать, менә шушы видеоларны кулланганда чыннан да авторлык хукуклары белән нишләргә икән? Һәр видеоның хуҗасы бар бит. Бигрәк тә менә сез Илдар хан, бу очракта татарча кешеләргә авторлык хукукы белән мондый гына видеоларга бәйләнмәсәк яхшырак булыр, күбрәк булсыннар, күбрәк эшлик. Монда син милли җанлы кеше буларак сөйләшәсең. Юристлар бер дә милли җанлы кешеләр түгел. Миңа дөресен әйткәндә язганнар, мин бит инде киноларны базарга әйткәч, күп кенә актерлар язган вакытта башта, нигә алай әйтәсең, нигә көләсең бездән дип. Потом соңыннан алар җитди кабул иттеләр димәк моны. Ну, ошатмалар дигән инде. Белмим, бәлки ничектер дөрес ясамамындыр инде. Аннан соң мин Фәрхәтләр сыман роликларга күчтем. Шуннан соң яза башлар актерлар, әйдә безнең киноны күрсәтәләр дип, әйдә безнең киноны күрсәтәләр дип. Мин күп кенә артистлар белән таныштым шул вакытта инде. Һәм кире кинобзорга күчтем. Менә башта менә син ул эшне эшләдең, әмма син бит иң беренче баручы түгел. Беренчедән плюс 100-500 кебегрәк видеолар инде популяр рус интернетында. Аннары алардан күреп инде эшләде беренче булып Фәрхәт һәм Фәрхәтләр. Син инде 3нче вагон поезд белән килүче булып чыгасың. Син инде алдан ук теге старт позициясе синең арттарак булып чыга түгелме? Минем идея бар башта ул. Ләкин смелость җитеп үтмәде миңа. Тәвәккәллек. Җитеп үтмәде. Соңрак миңа әйттеләр дә, менә шундый ике малай бар ди. Мин ул вакытта Мәскәүдә укыйдым. Видеоларын күрмәм, менә алар шулай ясыйлар ди инде. Мин кайтып өйгә сценарий язып эшләдем. Аннан соң Фәрхәтләрне күрдем. Ничектер алар миңа үзләренең видеолар белән ярдәм иттеләр, мин башлап җибәргә инде. Илдар, менә синең тәвәккәллек җитмәде дидең син, әйме? Менә чираттагы видеоны күрсәтәсе килә, менә ул кызларның тәвәккәллеге җиткән. Hello, our world. Are you ready? This song make you some fucking crazy. Desire apa saup kirdi seyir. Parlısı dişer
Кешеләргә артыннан йөгер. Нәрсә белән Голливудтан ким? Безнең авыл. Әрәмәдә үзләгәндә Матур кызлар бар. Күзне зәңгәр тамгалы. Хайваннар бар. Куып алып кайт дустым. Итмай бал, келәттән генә кереп ал. Шия компотына күз сал. Теләгән нәрсәң барсы да бар. Шәйге ял, 40 гектар бәрәңге ал. Бакчада эшлә үзе ял. Ялган шикәңә катыкны сал. Шәйге ял. Менә шундый видео Менә җәмәгать. шундый видео дуслар һәм бу инхирас группасы төркеме кызлары иде һәм алар бүген бездә кунакта. Кызлар, менә алар монда утыралар. Алкышлар, бик шәп, бик көчле видео булды бу. Беренчедән рәхмәт сезгә ерактан килгәнегез өчен. Резидә Шаллыдан шулай бит. Ә Миләүшә Әлмәттән хәтле килгәнсез. Беренче сорау, әйтегез әле, видеодагы алсу төскә буялган кәҗә бәти исән саумы? Исән сау, Аллага шөкер. Ничек буядыгыз, ничек башыгызга килде ул? Пищевая краска дип атала инде. Татарчасын белмим. Шуның белән буядык. Кәҗә исән сау, кайтып җитте. Ул әбине үзебез күрмәдек. Кеше ашагына биреп җибәрдек. Шуңа нәрсә әйткәндер белмибез. Лаиш районынан алып килдек кәҗәне. Кәҗә Лаиш районынан Әлмәткә алып килдегезме сез аны? Юк, пешердек Казанда. Казанда төшердегез. Бер генә кимчелегегез бар, видеода сез авыл турында дачада җырлыйсыз. Дача һәм авыл ул бөтенләй башка төрле мөхит. Шулай бит? Шулай инде, ләкин менә режиссерлар, операторларны авылга алып кайтырга ераграк булыр дип. Кәҗәне җиңелрәк алып килде, әйме? Әйе, кәҗәне алып килеп җиңелрәк булды. Кәҗәне машинага салып алып килде. Күтәр. Итәккә утыр. Ул бит инде пси баласы хәтле кәҗә. Аны инде кая утырсаң да кечкенә генә хатын-кыз сумочкасына да сыя инде. Алар күтәреп кенә йөрткәннәр бит, аны хәтта күрсәттеләр дә. Кызлар, идея каян барлыкка килде. Безнең гадәттә татар эстрадасында кызлар озын-озын җырлар җырлыйлар, я булмаса инде сикереп бии торган. Сез монда алгансыз, ну, ерак бармаганнар, Бонжови. Озын итәк кияләр. Озын итәк кияләр. Монда итәк юк. Монда киресенчә. Әбиләргез күрдеме бу клипны? Күрделәр. Әниләр күрделәр, апалар күрделәр. Безнең мондай теләк күптәннән бар иде инде, ләкин кыюлык җитмәде дим. Кәҗә тапмадыгызмы? Кәҗә тапмадык. Кәҗәне дә загызләдек. Ә ни өчен Бонжови? Шундый бер классика безнең яраткан җырыбыз. Шуңа күрәдер инде. Әйбәт сайлаумы, Нур? Меломан буларак әйтәләр. Ну, меломан буларак Бонжови әлбәттә круто. Бик круто. Это круто. Это круто. Ләкин татар телендә миңа ничектер үземә бу материал шактый сәер яңгырый тоелды. Видеога монда мен бернинди сүзем юк. Чынлап та әйбәт төшерелгән, әйбәт монтажланган, кызлар гүзәл шибәр, кәҗә бәтие тоже это круто. Музыкаль яктан әлбәттә ул минем колакны кисте, бик нык кисте. Мин алдан иң беренче күрүгә үк бер куплет, бер припев узганнан соң мен дальше карый алмадым. Мен туктаттым. Ну, бераз соңрак, әлбәттә ахырына хәтле мен аны карап чыктым. Ну, афәрин, әгәр дә шундый тәвәккәл кызлар үзләрен дөньяга күрсәтергә курыкмыйлар икән, бу башкаларга да ниндидер бер үрнәк була ала. Чөнки кысылып, басылып ятудан мәгънә юк, әгәр дә камера бар икән, гаджет бар икән, ул эшләргә тиеш. Һәм кай вакыт көтмәгәндә генә бик кызыклы, бик уңышлы әйберләр килеп чыга. Аны фаразлап булмый. Кызлар, менә интернетта аралашканда бик күпләр сокланды, видеосына да түгел. Сез инде шибәрләрдән шибәр, ансы сүз дә юк. Бик сокландылар текстына. Кем уйлап чыгарды бу сүзләрне? Миләүшә язды текст. Бу чыннан да бик шул хәтле кинаялы, ирониялы текст килеп чыккан. Һәм аның һәрбер сүзен ишетергә омтыласың. Шулай бит, Нур? Мен килешәм, тулысынча текст анда аны музыка әйткән. Юк, беләсеңме, колакны кискән әйбер Бонжови һәм авыл тематикасы. Менә бу диссонанс әйе. Шуңа күрә ул миңа ничектер ят әйбер булып тоелды. Айрым-айрым алганда искитмәле Бонжови үз урынына мощно, текстлары искиткеч үзләре шәп, кәҗә бәтие әйбәт, төшерү һәм монтаж шулай
бик Кызлар, нинди теманы тагын күтәрмәкче буласыз? Әле уйлаган бармы шуннан соң? Пока әлегә барлык карталарны раскрывать не будем. Кемгә куркырга? Аббыгамы? Пока выбираем еще, но будет бомба. Бәлки сезгә кызлар, главная наша задача җырлап караргадыр. Тагын да шәбрәк чыгачак сезнең. Бәлки берләшергә белән бергә, трио эшләп. Рамискә Бон Джовини алырга главная наша задачаны. Әлбәттә, Рамис кем иде бу кызлар белән бик теләп яздырмый клипны, әйме? Кызлар, әгәр дә менә бүген сезне карап утыручы берәр нинди продюсер, мәсәлән, сезнең каршыгызда Без миналар белән инде әллә кайчан язылыштык, без аралаштык, һәм безнең бәлки ниндидер уртак проектлар да бар. Минем бер сүз әйтәсем килә. Безне хәзер сөйләшеп утырабыз, мен мактыйбыз инде бу бөтен видеоларны. Менә икенче күзлектән карасак, менә без әйтәбез, клиплар сыйфатлы бит инде, барыбер күп вакыт сарыф ителә. Менә сөйләштек, моны теге 1 минутта төшерергә була. Һәм моны чыгарасын, күп кеше карый. Бу шүпшәр түгелме соң? Менә шу яктан, шу позициядан карасак. Чөнки менә минем бу күзлектән караганда бу чыннан да күп кенә шундый вирусняклар инде бар. Күбесенчә менә тапшыруга кадәр мәсәлән без карап утырдык анда сүгенәләр, ниндидер шундый сүгенүләр кызык сыман тоела инде бөтен кешегә. Һәм бу чыннан да шүпшәр түгел микән? Юк, алай дип уйларга кирәк түгел. Буларны караганнан соң ниндидер перезагрузка була эштән. Теге менә гел балын ашаганнан соң тузны туз кабасы килә бит. Монда да шундый юк. Мин дә килешерим. Көне-төне бик сыйфатлы клиплар карап утырып, барыбер тансыкланасың. Кай вакыт менә әйтик WhatsApp-ка көтмәгәндә генә ниндидер бер ролик классташыңмы или төркемдәшеңме җибәреп сәне карыйсың да, ул ролик иртән карасаң көн буена ниндидер бер заряд бирә. Бәлки ул шуп әйбер. Монда Алмаз башка әйбер турында, монда әхлак турында әйтә. Мәсәлән, без тапшыру башында әйттек, бик күп үзәк каналларда шундый тапшырулар бар, шул видеоларны күрсәтә торган. Һәм игътибар итегез, аларның күпчелегендә ниндидер исерек кешеләрдән көләләр, яки сүгенүче балалардан, бала сүгенә инде аңа шатланып көләләр, ап киләләр түргә тапшыруның, һәм шуны олылыйлар, шулай бит. Бу итәгатьлек ягыннан караганда, тәрбия ягыннан караганда бер дә матур күренеш түгел. Бездә сайлаганда әлеге дә баягы матуррак, кызыклырак, теге балаларчарак кына видеоларны сайладык. Аның әле сүгенә торганы күпме иде, шулай бит. Шуннан да бик кызык булган видеоларны да без күбесен ала алмадык, чөнки анда менә шундый сүзләр бар. Миңа калса, менә куркынычрак ситуация, чөнки анда видеолар күбәя сыман. Миңа калса инде. Менә шуннан да интернетны инде алар яулап алды дип әйтсәк тә була. Бәлки бу көнләшү генәдер, син профессиональ клипмейкер буларак. Бәлки шулайдыр, ләкин шул вакытта мин аларны барыбер үзем өчен тоже ике төргә бүләм, чөнки шуннан да бар вирусняк, но сыйфатлы, ләкин ясалган да күп көч сарыф ителгән андыйлар да бар. Мин хәзер алар турында әйтмим. Мин хәзер менә шу кемдер теге егыла кеше теге көләйн, сальтосы килә теге карга башы белән килеп төшә. Мәсәлән, шундый видеолар минем уйлавымча алар, алар нәрсәгә алар безгә алар нәрсәгә өйрәтә? Шу аңгыралар сыман көлеп утырыр өчен шулайрак минем уйлавымча. Бу минем фикерем. Беләсезме нәрсәне чар? Менә шундый кызык видеолар төшерәләр бит инде. Әлбәттә, алар вирусный ролик келәнә. Һәм күп кенә балачага шул видеоларны кабатларга теләп, авайтугыз әйтәм, үзләрен позор итеп төшерәләр, YouTube-ка куялар. Аллага шөкер, мин бәләкәй чакта YouTube һәм камера юк әле. Нәрсәләр төшергән булар микән мин? Менә шул яктан начар дип уйлыйм мин. Потому что кечкенә исламда утыра, ул бит шу видеоларны карый. Нәрсә, нинди тәрбия шуннан да, нәрсәгә өйрәнә ул? Юк, исламның аның икенче ситуация. Ул бит инде аны концертларга алып баралар. Ул инде шушындый ниндидер YouTube ашагына күреп, я булмаса кайдыр күреп алып, ул инде зур сәхнәгә менгән. Монысы иң яхшы ситуациядадыр бәлки. Менә шуннан да балаларын төшереп күрсәткән әтәниләргә шуннан да бала бит үсәчәк. Ул бит бер нәрсә дә эшләми. Мин төшермәгез дип әйтә алмыйм, ул кечкенә генә шулай бит. Бу инде балалар видеоларына кагыла. Икенчесе бар, кешене төшереп торучы видео. Бәлки анда бик күп шулай әйтик, исерекләрне төшерәләр, тагын кемнәр интернетта барысы тагын чыннан да бик күп. Әмма дуслар, барысы да начар гына, әйбәт кенә дип әйтеп булмый. Бүген без әлбәттә барысына сөйләшергә тиеш. Иң мөһиме, бар чыннан да бар кызыклы видеолар. Һәм аларның хәтта хуҗаларын табып бетереп булмый. Әмма бик табырга теләр идек без дуслар. Менә хәзер без карыйсы видеоларның хуҗалары, әгәр дә безне хәзер карап утыралар икән, үзләрен күрәләр икән, һичшиксез безне табырга тырышабыз.
Шулай итеп безнең дрессировщица Мөнира апа үзенең кызларын шулай итеп өйрәтеп бетергән. Һәм бер кычкыру белән аның яннарына тезелешеп басып үтәләр. Хәзер без моңа ышанырбыз, инанырбыз. Baya git hele be. Японский. Mana bunda zажигание-si. Mana bunda подсос. Mana azgina podkashay. Eshik ishlaganga ko'rsat. Mana bulay, mana. Mening shekilli xayir shekar. Podkashaytirga kerak, podkashaytirga. Hayda. Менә бу видеодагы кешеләрне без излибез. Әгәр дә инде белсәгез, яки үзегез бу тапшыруны карасагыз, безнең белән элемтәгә чыгыгыз. Безнең ВКонтакте социаль челтәрендә үзебезнең төркемебез бар. Бер исәптән шунда кушылыгыз да. Һәм бәлки әле үзләренең дә бик кызыклы башка видеоларны күргәннәрдер. Без рәхәтләнеп сезнең белән бергә көлер идек. Инде шушы видеоларга килгәндә, Әмирхан, сез үзегез дә менә карыйсызмы шундый видеоларны? Күп карыйсызмы? Сезнең менә иң теге фаворит дип әйтегез, иң яраткан видеосы кайсы татарча? Үземнекеме? Әллә инде чит кешелегеме? Алар бик күп, минең теге WhatsApp битендә бик модный бит. Анда шундый группага кирдем мин. Анда бит көненә бер 40-50 шундый ярак видеолар җибәрәләр. Мин кайф әзрәк төшебрәк торса, шуны ачам да әйттек бит нәме. Кайф күтәрелә и ничектер яшәргә дә. Тип тема инде анда. Анда төрлесе бар. Анда начары да бар, ибәдәте дә бар. Ну, начарын карамаска тырышам мин. Тәртипле кеше бит. Дигән була инде. Вот, шуңа үзем дә кызып китәм дә качак, әллә төшәргә башларга мәллә дигән уйларда туа инде. Шуннан соң аның өчен бит инде техника кирәк, аппарат кирәк дигән шул бер телефон белән генә төшереп биреп булмыйдыр аны дип уйлыйм. Шуңа күрә Синең андай экспериментың, андай тәвәккәлең дә бар бит, шулай бит. Алай бар. Эшеңдә. Менә әйтик, карап булсак хәзер. Курай булса уйнар идем мин кәләштә. Кая курай? Менә курай. Ана шулай курай. Курай үсеп торабыз, анда уйнап торабыз, менә шулай итеп авызга тыгабыз да. Мирхат, безнең режиссер шикләнеп куйды. Ул бәйрәм итмәгән микән алдан дип. Андый хәл булмадымы? Менә бәйрәм алданнан иде ул, Юк, бу бәйрәм түгел. Әлбәттә бу бәйрәм түгел. Алың артында безнең бакча артында елга буенда бу пишән җыеп башкалар үпкәләмәдеме икән? Ул темага килгәндә инде үпкәләргә кирәк түгел. Язганнары бар. Минем дустым Уфада башка җигите Азат үпкәләбрәк язган иде. Мин тәмамән дөрес аңламагасын әйтәм. Ул битендә мин әзрәк көннәшү дә бар. Үзем Башкортстан җигите буларак гармонда уйнасам, уйныйм, менә Курайда уйный белмим. Менә туйларда, мәҗлесләрдә йөрим. Шакты Курай шикелле үздереп уйнап җибәрә инде. Ничек уйныйлар менә шуны өйрәнә алмадым. Шуңа күрә көннәшү бар минем. Шуңа күрә инде көннәштем. Мин әзрәк пародиялар белән дә эшләгәч, миңа килешәдер дим Курайда уйнап менә шул пародия сау дип. Шуңа күрә монда үпкәләргә кирәк түгел. Ничек кеше караган? Мен теге күп кеше караган, күп кеше карасын дип куелган нәрсә түгел. Тик просто апаның малае дә, мен тоталы Шамил телефон төшерә. Тunda уйнадым да куйдым ана шул. Теге куядыр интернетта. Клиплар дисең, сыйфатлы итеп төшерергә дисең, миллионнар кирәк дисең. Менә кешеләр ничек башлар? Бит беләсеңме, безнең әле монда фәлсәфи яктан килсәк, менә бу видео ни күпмәгә җитә. Мәсәлән, клипның аның тормышы барбыр озаграк сыман, минем уйлавымча. Чөнки ул беләсезме, ул мәңгелекдә булырга мөмкин клип. Ана монда әйберләр бит алар тиз онытыла. Сез аны бер елдан соң бәлки исегезгә төшермәссез. Шуңа күрә монда бу сорау бик шундый катлаулы һәм аңа төгәл җавап биреп булмас. Монда шуларга кирәк түгел, моны теге яшәү тормышы булырмы, юкмы дип. Һәрбер нәрсәнең үз урыны, җегетләр. Без инде монда булары ярый, булары ярамый дип тә әйтү бәлки дөрес булмас. Әлбәттә, мен Алмасин белән килешәм. Күп төшерелгән материал ул фаст фуд. Без аны бүген карадык, иртәгә оныттык һәм ул отработанный материал дигәндә. Әлбәттә, син күздә туткан клиплар, алар 30 елдан соң да аның тамашачысы булачак, бәлки 50 елдан соң аның тамашачысы булыр. Ләкин, Бон Джови ул мәңгелек инде, әйе. Ләкин һәрбер нәрсәнең үз урыны.
Шул вакытта бит Нур, бу безнең тормышыбызның көзгесе кебек, күбесе. Чөнки кайчагында әлбәттә кызлар без үпкәләп тә куябыз. Иратлар бик яраталар бит инде балконда торып, кызларның, мәсәлән, парковкада машина куйганнарын төшергәйме. Менә ник аларны без бит төшермибез, иратлары төшергә яраталар. Рамис менә монда Рөстәм әйтеп китте, видеоны бик күп шәһәрләрдә, Мәскәүләрдә, Питерларда караганнар да мине шунда чакырдылар дип. Синең дә син белүемчә шулай ук бик үк шаккаткыч егылып китәрлек популяр җырчы булмасаң да, шулай, әмма дә ләкин җырлыйсың, сәхнә кешесе син, шулай бит. Хәтта клипларда төшергән. Менә шушы видео сиңа этәргеч бирмәдемме? Тагын да менә сәхнә җырчысы буларак популяр булырга. Шуны ялгап җибәрдек инде. Бүтән клиплар белән эшләп карау все равно кирәк бит инде. Син бу образны ничектер менә эшкә җигәсең килмиме? Мәсәлән, афишада әйтәсең, главная наша задача җырын от создателей главная наша задача дип башларга. Лесхоз гимны җырлаучы дип. Иштырып карабыз, бәлкем әрмәм җырлар да бик күп түгел, шул 10га якын гына. Дөресен әйтергә кирәк, менә Рамис, мин карадым синең авылым клибын. Менә андый авылым клибы төшерүчеләр 100 булмаса 200-дер бәлки, чыннан да адылар бик күп. Тау башына менеп авылларына карап, шунда арыш, барсы дөрес, бик матур. Менә гадәти матур, моңлы татар җырчысы инде. Ә менә шушылай моңлы итеп гимннарны җырлаучылар күпме икән, Данил? Демәк, монда менә шу видеоларның кыйммәте тип-тигез, әйбәт, сыйфатлылардан аерылу булып тора инде, шулай бит? Чыннан да, Лесхозның менә шушы гимн җырларга сине тагын чакырганнар юкмы соң? Юк, бүтән чакырганнар булмады, шул. Алар бит сине югалтканнар, Рамис. Мин аларга шалтыраттым. Алар сине югалтканнар. Мин армиядан кайткач, син гомумән шушы урманны ташлап хәзер бит нигә киткәнсең? Төзелешкә киткәнсең икән. Шул якка бармадым юксына. Башта армиядан кайттым да, мен Лесхозга бардым, шудан да бүтән малай утыра. Аннары киттем Кукмарага. Ул яхшырак җырлый димәк. Кукмара дом культурасында эшләп алдым. Анда шундый уйтуда әле. Менә ул авылдан килгән, мин дә авылдан. Авылда ихласлык. Менә бу техника заманы без шәһәргә килгәч, мин хәтта ки шигырь язуында ниндер иҗади процесслар кимеде шәһәрдә. Шәһәр диварлары кысты димме соң инде. Менә ул син авылдан бит инде шулай. Менә авылдан. Авыл кешеләренең ниндер ихласлык һәм аларның менә шул әйберен ачсаң, теге йоклап яткан сәләтләрен димме соң инде сизелмичә генә. Ул или сизелепме каяда, ул искиткеч яңа иҗат җимешләре тудырырга мөмкин. Рөстәм, менә бу синең роликның популярлыгы һәм Рамисның роликның популярлыгы сәбәбе бер. Ул да булса акцент, татарча акцент. Шулай бит. Бит менә рус сүзләре белән сөйләгәндә, руслар инглизчә сөйләгәндә, шулай ук бик кызык килеп чыга. Һәм шундый роликларда бик зур популярлык яулый. Хәтта югары җитәкчеләр арасында да шундый кызыклы хәлгә калган кешеләр бар. Әйдәгез әле шушы роликны карап узыйк. Dear President Blatter, colleagues of the Executive Committee, let me speak from my heart in English. Бер генә момент бар монда, әйме? Менә шуннан соң үз-үзеңнән көләргә синең җитәме, көчең юкмы? Үз-үзеңә ирония белән. Мәсәлән, Рөстәм үпкәләмәгән. Берәү булса үпкәләр иде. Рамис үпкәләмәгән. Мутко бик күп тапкырлар үзе үк искәршереп, үз-үзеннән көлгәне бар, игътибар итсәң. Менә шундый видеолар кирәк. Менә министрында карадым, менә авылдан килгән Рамисында да, Рөстәмдә дә, Данилны да. Менә алар безне бер тигезли. Ягъни бөтенебезнең кимчелеге бар. Һәм бөтенебездә ул аста, мин ул өстә, мин аста дигән киртәләрне бетерә ул күпмедер. Һәм үзең ничектер менә аларның да бит ялгышлары була, алар да гап-гади кешеләр дип нормаль яши башлыйсың. Шуңа күрә күбрәк булсын андый видеолар дигән фикердә мин. Минем фикерем икенче төрлерәк сыйфатлы видеолар күбәйсен, күп булсын, чөнки шу менә гади кеше дип әйтәсең, инде Рөстәмнән шу гади кешеләрнең культурасы тагында үссен, һәм шуңа күрә андый сыйфатлы видеолар күп булган саен, минем уйлавымча, гади кешенең дә культурасы, мәдәнияте үсә дип булыр. Менә без үстек бит, Аллаһка шөкер, кәштәннән, күзлектән журналист булдык, Аллаһка шөкер. Җәмәгать, безнең тапшыруның үзенчәлеге шунда, безнең һәр вакытта да һәр кеше үз фикере белән кала. Бик сирәк
күбрәк безнең бер фикергә килүчеләр. Шулай бит. Хәтта шушындый җип-җиңел генә юморлы темада да Барысы да аңлашыла торган тема кебек инде. Һәр кеше үзенчә кабул итә торган. Ниндидер мәгънә эзлиләр, анализ ясыйлар, бәлки анысы да кирәктер, әмма дә ләкин һәр кеше шушы видеолардан анализны үзенә үзе ясасын. Иң мөһиме барыбер телибезме без моны, теләмибезме? Әлеге видеолар интернетта елдан-ел артачак, чыннан да дуслар. Әмма татар телендә шундый артучы, кызыксындыручысына да кайчагында карыйсың да кайфың күтәрелә. Начар түгел бит инде. Нишләп әле, мәсәлән, үзең дустыңны сөендермәскә, аның да кайфын күтәрмәскә шулай бит. Дуслар, әгәр дә сез дә мондый видеоларны тагын беләсез икән, без күрмәгән, без белмәгән видеолар сездә бар икән, сез аны барысын да безгә җибәрегез. Иншалла, без әле аларны җыеп, тагын бер тапшыру эшләрбез һәм бәлки шушы видеоларның геройлары да менә шушында утырыр. Венерның сүзен җипләп, мөгаен бу тапшырубыз әле дәвамлы булыр, бу темабыз дәвамлы булыр. Әле башыгынадыр бу. Башыгынадыр. Без сезнең белән саубуллашабыз һәм инде тапшырубызны әлбәттә нәрсә белән йомгаклыйбыз, Венера? Нәкъ шундый кызыклы видеолар белән әзрәк кенә кәйфегезне күтәрәбез. Киләсе атна кадәр исән, имин булыгыз. Пока. Һәм елмайыгыз. Җилтер каралар бик күктә, тияр тимәс кенә бер-беренә. Җырларыбыз әйдә уртак булсын, чакыр әле мине биргә. Яшьлегем кайтып киләм, хисләрдән җырлар үрә. Су буенда ялгыз талым, шатланыр инде күрәк. Кызның бер дигәнен, аңа карап бардым якләшә.